20 saat 30 minut efirde Татарстан haberleri programmasının tüp çıkarılışı stüdyoda Fəniz Kamal hayırlı kişi hazır buluşacak temalar turunda. Татарстанның күрсәткечләре турында күзгә күз карашып сөйләшү. Татарстан у нас традиционно на протяжении долгого времени находится в самых верхних положительных рейтингах. Владимир Путинның Рөстәм Миңнеханов белән очрашуында ниләр хакында сөйләштеләр? Гөлназ Сайфетдинова тыңлады. Интернет аша кылынган җинаятләрдә фаҗигале тәмамлана. Подобные мошенничества, к сожалению, стали приводить к трагическим событиям. Эчке эшләр министрлыгында узган елгы эшчәнлек буенча хисап тоттылар. Президент нинди бурычлар куйды, бу хакта Радик Гыймаев. Qozonda maxsus olimpiadaның бердәм уеннары башланды. Мин олимпиадада беренче тапкыр катнашам, минем җиңәсе килә. Müstəqillikкә өйрәтү һәм сәләтләрен ачу спорт уеннары тагын нинди мөмкинлекләр ача? Тулырак Интилә Хусаинова. Республика өчен көннең төп яңалыгы бүген Мәскәүдә Владимир Путин Рөстәм Миңнеханов белән очрашты. Кремльдәге сөйләшү Татарстанның социаль-икътисади үсеше турында иде. Россия президенты безнең республиканың күп еллар дәвамында төп эш күрсәткечләре рейтингларында алдынгы урында булуын билгеләп үтте һәм аерым тармаклардагы үсеш белән дә кызыксынды. Федераль һәм республика программалары үтәлеше, предприятиеләрнең санкциялар шартларында эшләве, юллар төзелеше, социаль инфраструктура, эшлекле аралашуның иң мөһим мәсьәләләре турында киләсе материалда. Рустам Иванович, Татарстан у нас традиционно на протяжении долгого времени находится в самых верхних положительных рейтингах по основным направлениям работы. Владимир Путин очрашу башында ук республиканың уңышлы үсеше төбәк булуын билгеләп үтте. Бүгенге вазгыять белән бәйләп Рөстәм Миңнеханов сүзен махсус хәрби операция темасыннан башлады. Мы активно работаем в этом направлении, в части поддержки специальной военной операции почти 2,5 миллиарда мы выделили, в том числе подшефный наш город Лисичанск. К сожалению, пока еще мы не можем там полную силу работать. Наши 2 батальона Алга и Темир, они находятся уже в зоне. Большая поддержка идет по гуманитарной помощи, почти 2 тонн гуманитарной помощи, значительная часть которой идет в Лисичанск, где мы отвечаем. Что касается работы наших врачей в этой зоне, организации питания для людей, эти вопросы организованы. Алга, значит, вперед. Алга, вперед, да. Тимир — это железный. У нас вот герои, 6 героев, 3 из них погибли, значит, и 52 наших выходцев из Татарстана награждены орденом мужества. Мы очень чтим, выполняем, те люди, которые... Не забывайте, ребята. Ни один не забыт. Аннары Рөстәм Миңнеханов социаль-икътисади күрсәткечләр белән таныштырды. Тулаем төбәк продукты 3 триллион 760 миллиард сум. Сәнәгать продукциясының күләме арта. Просто розничная торговля, она понятна, она объяснима, немножко упала. В остальном строительство, сельское хозяйство 115%, строительство 8%. Структура экономики меняется тоже. Структура экономики меняется, да, больше переработка, обрабатывающая промышленность. Доля несырьевого экспорта почти в 2 раза. Да, увеличилась, потому что мы нефть продавали, сейчас продаем нефтехимию, продаем продукцию, которая получается после переработки. Почти 24 миллиона тонн мы уже перерабатываем. У нас 2 комплекса, Танака и Таифенка. Ну и сейчас Тибур пришел к нам, Нижнекамск, Нефтехим, Казань-Оргсинтез, ТГК-16, они вошли в Сибур. Таиф стал акционером Сибура. Значит, тоже с командой Сибура нормально, созидательно работаем. Рөстәм Миңнеханов зур предприятиеләр КАМАЗ, авиация, вертолет заводлары эшчәнлегенә аерым тукталды.
Авиационный завод, значит, задача была 10-214. Гордость Татарстана. Да, Казанский вертолетный завод хорошие нам обороты набирать, 106 вертолетов. Газлаштыруу, цифрлаштыруу, юллар түзүлүшү, социаль инфраструктура, турак менен тәэмин этүү, сүйлөшүү барышында барлык тармактарына дээрлик кылыштыйлар. М12 трассасы түзүлүшүн президент юл өлкөсүндө эң мыйымы деп атады. Большое спасибо за М12. 100 миллиардов освоения. 7-8 участок у нас, вот 100 миллиардов. Кроме этого, идем на Екатеринбург, обход Нижнекамск и Щелнов. Большая работа. Да. Рустам Минниханов өзі жетеклеген Россия ислам дүниясы стратегик түркімі іші турында баян етті. Владимир Путинға ислам динін рәсми қабыл етуінің 1100 жылдығын федераль дәрежеде белгілеп өтілуі үшін рахматын жеткірді. Биыл Қозан саммит ил президенті yüklемесі бойынша федераль дәрежеде узашақ. Гүлназ Сайфетдинова, Яңа Ғасыр каналы. Бу yollarda Olga batalionunda xizmat etүче берничә хәрби якташыбыз гаиләләре янына кайтты. Аларның ярты ел өйләрендә булганы юк. Июль аенда әзерлек узганнан соң батальоннар махсус хәрби операция зонасына киткән иде. Һәм менә егетләргә ниһаять 2 атна ял биргәннәр. Соңга калып булса да, яңа елны үзебезнең гаиләләр белән каршы алачакбыз ди хәрбиләр. Каршы алгандагы хис-тойгылар турында Илдар Сафиуллин. Сабилар бер-берсен узышып әтиләре кочагына йөгерә. Һәр берсенең күңелләре тулган чак бу. Ярты ел күрешкәннәре юк. Балалар әтиләренең ватанны саклаучы икәнен аңлый һәм бик горурлана. Куаныч, балаларны күрәм, шатланам. Олга батальондагы хәрбиләр күптән көтелгән ялга кайтты. Якыннары бу күренешне яңа ел могҗизасына тиңләй. Бергәләп менә килдек, рәхәтләнеп, сөенеп, хәзер Алла бирсә 2 атна менә өйдә булачак, инде безнең гаиләбез тулы булачак. Мондый мизгелләрдә ир-егетләрдә күз яшьләрен көчкә тыеп тора. Аралар ерак булса да, уй-хыялларыбыз белән һәр чак янәшәдәбез диләр. Столько эмоций, столько мыслей. Вот все просто долго ждали этого момента. Ир-егетләр махсус хәрби операциядә чакта Олга һәм Тимер батальоннарының рәсми булмаган гимнда барлыкка килгән. Плечом к плечу дойдем все вместе мы. Будем все дружно вместе мы сильны. Бу җырны бер хәрбинең кызы Райна иҗат иткән. Чөнки мин әтине сагынган идем. Мин аны яратам, без бик аны яратабыз, битне без дә көтәбез. Райна башкаруындагы бу җырны әтисе үзенең туган көнендә махсус хәрби операция зонасында тыңлаган. Иптәш малайлар, дуслар алып килде миңа бу җырны. Миңа бик шат иде. Мин үземне шуның хатлык кичлек иттем. Почувствовал себя очень сильным. Хәрби ират Олга батальонда мулла вазифасында башкара. Анда рухи яктан да нык булу бик кирәк ди ул. Казанда аларны якыннары, дуслары каршы алды. Ничек микән анда аның хәлләре дип уйлап тордым инде. Аның тормыш иптәше аша связьдә, элемтәдә булдык инде һәр чакта да. Аның 3 баласы бар. Спасибо уж республике за то, что поддерживала. Республика халкына һәр яклап булышулары өчен рәхмәт. Гуманитар ярдәм, башка төрле кирәк яраклар да җибәреп торалар. Башка батальондагылар бу күренешкә сокланып карый. Олга батальоны хәрбиләре якыннары янында 2 атна булачак. Аннары тагын юл көтә. Илдар Сафиуллин, Рамил Шайдуллин, Роман Фенин, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда һәр 4нче җинаять интернет ашакылына һәм республика халкы мошенникларга атна сайын миллионлаган сум акчасын күчерә. Хәтта шундый хәлдән соң акчасыз калган әби үз-үзенә кул салган. Әлеге фактларны бүген Ичке эшләр министрлыгының узган ел йомгакларына багышланган коллегия утырышында игълан иттеләр. Гомумән алганда бездә хукук бузучылыклары кимәми, менә авыр һәм аеруча авыр җинаятләр шул исәптән алдан ниятләп үтерү, көчләү, талау очраклары азайган. Тулырак киләсе репортажда. Массив регистрируемых преступлений остается стабильным. При этом сократилось количество тяжких и особо тяжких видов. Узган ел республикада 52 меңнән артык җинаять теркәлгән, 15 меңгә якыны аеруча авыр дип санала. Всего правоохранительным органам республики в 2022 году... Хукук саклау органнары 25 мең җинаять очрагын ачты. Үткән елларда кылынганнарын ачу күрсәткече артты. Җәмәгатьчелектә шау-шу тудырган җинаятлар ачыкланды. Оешкан төркемнәргә кергән 700-дан артык кеше җинаять җаваплылыгына тартылды. Артем Хохорин кеше урлау, акча таләп итү, талау, корал урлау очраклары буенча аерым мисалларга тукталды. Узган елның июнендә Казакстанда әниле кызлы Халдеевларны үтергән кешене Казанда тоткарлыйлар. Башкалада Мисыр гражданнарын талаучыларның изенә төшәләр. Алар Мариэл һәм Үзбәкстан кешеләре булган. Пресечена деятельность преступных групп, совершивших серию краж. Яршавыдагы офисларның сейфларын ачу белән шөгыльләнгән лаешта имният акчаларын алу максатыннан йортларга ут төрткән Баулы районы Башкортстан һәм Оренбург өлкәләрендә автомобильләр урлау
белән шөгыльләнүче җинаятьчел төркемнәрнең эзенә төштек. Республикада һәм күрше төбәкләрдә металл җайланмалар, рельслар, гаражлар, юл кырыендагы киртәләрне урлау белән кәсеп итүчеләр табылды. 16 кеше тоткарлана. Зыян күрүчеләр арасында РЖД, Казан вертолет заводы кебек оешмалар да бар. Финанс пирамидалары буенча хәзер 12 җинаять эше тикшерелә. Зыян күрүчеләр 13 меңнән артык. Барлык җинаятларның 4тән 1 интернет, телефон аша кылына. Алардан килгән зыян 3 миллиард сумнан артып киткән. Туганыгыз юл һәлакәтенә эләкте дип шалтырату кебек инде онытылып барган мошенниклык очраклары тагын да арткан. Кайберсе фаҗигале тәмамлана. 74 яшьлек әбигә оныгың авариягә эләкте дип шалтыратканнар. Ул җинаятьчегә 200 мең сум акча күчерә. Моңа нык борчылган әби әле 10 гыйнварда гына үз-үзенә кул сала. Кибер җинаятләргә каршы тору максатыннан министрлыкта махсус бүлек оешты. Алар нәтиҗәле эшләр дип ышанабыз, ди Рөстәм Миннеханов. Наркотиклар кайтарту каналларын ябу буенча да шундый максат тора. Продолжить активную работу по перекрытию каналов транспортировки наркотиков, ликвидировать подпольные нарколаборатории по изготовлению синтетических наркотиков. С учетом широкого использования наркодилерами современных технологий нужно развивать наработанный опыт работы в сети интернет, усилить профилактику среди несовершеннолетних, которых активно вовлекают через интернет для сбыта и потребления наркотиков. Террорчылык һәм экстремистлык юнәлешендәге 50-гә якын җинаять ачыклана. Яшьләр арасында Колумбайн идеологиясын таратучы интернет чыганаклар ябыла. 2 татарстанлы тоткарланган. Бу идеология тәэсирендә булган 11 кеше психиатрия хастаханәсенә җибәрелә. Одной из главных угроз остается распространение экстремистской идеологии. Первоочередная задача – вывести из-под удара молодежь. Следует поставить надежный заслон на пути экстремистов и радикалов, которые пытаются дестабилизировать обстановку и посеять панику в обществе. Пресекать любые проявления ксенофобии и национализма, религиозной вражды. Президент икътисади куркынычсызлык, миграция мәсьәләләрендә күнүзәк бурычлар булып калуын белдерде. Рөстәм Миннеханов Эчке эшләр министрлыгы хезмәткәрләренең һөнәри осталыгын югары бәяләп, аларның ил дәрәҗәсендә иң яхшылардан булуын ассызыклады. Радик Гыймаев, Гөлнар Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Узган ел республиканың прокуратура органнарына 100 мең мөрәҗәгать килгән. Тикшерү вакытында аларның 12 меңендә хукук бузу очраклары расланган. Бу хакта Татарстан прокуратурасының еллык коллегиясендә билгеле булды. Ул Рөстәм Миннеханов катнашында уза. Президент прокурорлар алдына куйган төп бурычларның берсе гадәттән тыш хәлләрдән саклану курылмалары белән бәйле. Хәзер Татарстанда аларның һәр икенчесе халыкны кабул итәргә әзер түгел. Рөстәм Миннеханов мондый объектларны карап тотуга кагылышлы канун тулысынча үтәлергә тиеш ди. В республике в настоящее время имеется существенный фонд сооружений, 1091 объект, из которых готовы к приему 673. Органам прокуратуры следует держать данный вопрос на контроле. Безнең илгә карата кертелгән санкцияләр шартларында бизнеска теләктәшлек кирәк. Интернет аша башкарыла торган мошенниклык очракларын аерым контрольгә алу шарт, диде президент. Илкүләм проектларны тормышка ашырганда күзәтчелек мөһим. Бүленгән акчаларны максатчан кулланмау, ришвәтчелек кебек күренешләр булмаска тиеш. Моннан тыш, Рөстәм Миннеханов инвалид балаларның проблемаларына аерым тукталды. Компенсацияләрне вакытында түләргә, тернәкләндерү чаралары һәм юлламаларны озак сузмыйча бирергә кирәк. Тагын бер мөһим мәсьәлә оешмаларда һәм шәхси торакта газ җиһазларыннан дөрес куллану. Факты отравления людей угарным газом фиксируются регулярно. Уполномоченным органам с вашей помощью следует принять исчерпывающие меры по недопущению чрезвычайных ситуаций и гибели людей. Татарстанга кайсы төбәкләрдән күченәләр, республикадан кая китәләр? Миграция мәсьәләләре турындагы мәкаләне Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Казанда махсус олимпиаданың бердәм уеннары башланды. Бу сәламәтлек буенча мөмкинлеге чикле кешеләр өчен шундый беренче спорт чарасы. Безгә Россиянең 59 төбәгеннән һәм Белоруссиядән 2000-гә якын спортчы җыелды. Барысы да үсешендә тайпылыш булган кешеләр. Уеннар алар җәмгыятьтә үз урынын тапсын, башкалар белән бер рәттән шөгыльләнә алсын өчен оештырыла. Уеннарның ачылыш тантанасы Казан Экспо концертлар залында булды. Президент бу ярышны зур социаль проект дип атады. Тулырак Рүзәл Шәрипов.
Казан махсус олимпиаданың бердәм уеннары катнашучыларын татар милли биюләре белән каршы ала. Алар илнең 59 төбәгеннән һәм Белоруссиядән килгән. Махсус олимпиадада чыгыш ясаячак 2000-нән артык спортчыны Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов сәламли. Единые игры – это особый проект, который помогает нам понять друг друга. Всех вас объединяет любовь к жизни и стремление двигаться вперед в своих достижениях. Хуш килдегез, көннәрегез матур булсын, эшләрегез уң булсын. Бердәм уеннар беренче тапкыр оештырыла. Монда рекордлар куюда иң көчлесен билгеләү максаты да юк. Иң мөһиме сәламәтлек буенча мөмкинлекләре чикле кешеләрне спортка якынайту, җәмгыятькә яраклаштыру ди оештыручылар. Шуңа күрә ачылыш тантанасында да әлеге балалар белән бергә Россия эстрадасы артистлары чыгыш ясый. Я увидел тебя и действовал по инструкции, собирал по крупинкам сердцу тропинку. Это не просто соревнование. Бу гади генә ярышлар түгел. Алар Россиядә яшәүчеләрнең кыйммәтләрен чагылдыра. Биредә тамашачылар, спортчылар, әтиәниләр һәм тренерлар бергәләшеп эшли. Нәтиҗәдә без дустана мөнәсәбәтләребезне бөтен дөньяга күрсәтәбез. Уеннарда яшь чикләүләре дә юк. Иң яшь катнашучыга 9, иң өлкәненә 52 яшь. Нинди генә сынаулар узмасыннар, барысы да тормышка һәм спортка гашыйклар. Позвольте мне победить, но если я не смогу, то пусть я буду смелой в этой попытке. На подиуме 8. Һәр ярыш нәтиҗәсе буенча 8 җиңүче билгеләнә. Махсус олимпиада башка уеннардан шуның белән аерылып тора да, чөнки без рух ныклыгын, батырлык һәм кыюлыкка бәя бирәбез. Махсус олимпиада оешуга быел 55 ел. Россия спортчылары аның ярышларында 1990 елдан бирле катнаша. Әмма быелгы уеннар аеруча үзенчәлекле, чөнки тарихта беренче тапкыр аларда тышкы һәм җәйге спорт уеннары берләшә. Со 2 класса видом спортом баскетбол. Мин 2нче сыйныфтан бирле баскетбол белән шөгыльләнәм, чөнки ул көчлеләр өчен уйлап табылган. Казанга беренче тапкыр килүем. Безне монда аэропортта ук зурлап каршы алдылар. Бу миңа аеруча ошады. Татарстан. И билесе уни алабыз. Зур көчле мотивация бирә торган ярыш. Татарстаныбыз өчен горурланам, чөнки бөтен мөмкинлекләр бар. Тренироваться итәргә, ярышларда катнашырга. Ярышларда Татарстандан 95 спортчы яклый. Уеннар башланыр алдыннан Рөстәм Миңнеханов алар белән шәхсән очрашып, уңышлар теләде. Наша команда очень серьезная. Мы должны эти медали получить как можно больше. Но самое главное участие, то, что вы здесь. Спортчылар исә президентка үз куллары белән ясаган эшләнмәләрен бүләк итә. Это я его делаю своими руками. Это вам. Дөньяда моңарчы сәламәтлек буенча мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен мондый зур масштаблы спорт чараларының уздырылганы булмаган. Татарстан президенты аларны ел сайын оештыру тәкъдиме белән чыкты. Рүзәл Шарипов, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Махсус олимпиада уеннарының беренче көнендә спортчылар үзләрен йөзү, волейбол уйнау, чаңгыда шуу кебек спорт төрләрендә сынап карады. Иртәгә җиңел атлетика, сноубордта шуу, теннис уйнау, флорбол буенча көч сынашачаклар. Күзләрендә очкын, йөзләрендә нур, алар төрле, ләкин барысында бер максат, җиңү теләге берләштерә. Мамадыштан 12 яшьлек Аделина Яруллина үзен чын спортчылар кебек хис итәм ди. Бүген ул Татарстан данын яклый. Ярышларда беренче генә тапкыр булса да, мондагы мөхиткә яраклашып өлгергән инде. Дуслар таптым, сәламәтлегем дә ныгый. Мин олимпиадада беренче тапкыр катнашам, минем җиңәсе килә. Көньяк Сахалин спортчылары Казанга кадәр 10 сәгать очкан. Бүген алар аякларына махсус җайланмалар киеп кардан йөгерәләр. Мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен бу үзләрен сынап карау, чыдамлыкларын арттыру, сәләтләрен ачу мөмкинлеге. Люблю бегать очень. Мин йөгерергә бик яратам. Бу мине илһамландыра. Спорт белән шөгыльләнү максатларыма ирешүдә дә бик ярдәм итә. Такое вдохновление. Менталь тайпылышлары булган спортчылар өчен җиңү беренче урында түгел, иң мөһиме игътибар һәм үзләрен җәмгыятькә кирәкле кешеләр итеп тою ди оештыручылар. Этим ребятам в первую очередь нам нужно помочь. Бу балаларга тормышка яраклашырга ярдәм итәргә кирәк. Без аларны мөстәкыйльлеккә өйрәтү максатын куябыз. Андыйлар үсеп җиткәч тә югалмый, үз юлын таба, эшкә урнаша, гаилә кора. Под номером 4 на старте. Бүген чаңгыда да узыштылар. Берәүләрне моңа үз көчләрен күрсәтү теләге канатландырса, икенчеләре сәламәт кешеләр өчен үрнәк булырга хыяллана. Хочу родителей порадовать, друзья. Әтиәниемне, дусларымны сөендерәсем килә, минем белән горурлануларын телим. Башкалар да мине күреп спортка тартылсыннар иде. Һәрберсе үзенчәлекле булуга карамастан, уен шартлары барысы өчен дә бер тигез. Кем генә беренчелекне яуласа да, аларның бу ярышларга килүе үзе зур җиңү. Инзилә Хөсәйнова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.
Татарстанда спорт объектлары күп түзілі, әмме анда эшләргә тренерлар җитмей. Проблема уңайлы шартлары булдыруга карамастан районнарда кискен тора. Булган белгечләр авылда хезмәт хакы аз дип зур шәһәрләргә китү ягын карый. Бу хакта Татарстан спорт министрлыгының еллык коллегиясендә билгеле булды. Дөнья күләм дәрәҗәдәге хәлләр спортчылар өчен тискәре йогынты ясаган. Зур ярышларга чыга алмыйлар. Мондый шартларда физик форманы, әзерлекне саклау калу өчен Казанда беренче мәртәбә дуслык уеннары ярышы үтте. Спортта башкарасы эшләр әле күп. Ниндиләр соң? Бу хакта Илдар Сафиуллин. Сегодня коллегия, она посвящена в целом тем проблемам и задачам. Еллык коллегия ул нәтиҗәләр белән мактанып утыру вакыты түгел ди Владимир Леонов. Катлаулы мәсьәләләрне уртага салып сөйләшергә кирәк. Шуларның берсе тренерлар җитмәү, объектлар күп төзелә, ә белгечләргә кытлык. Районнарда бу мәсьәлә бигрәк тә кискен тора ди Алексеевскидан килгән белгеч. В Алексеевском муниципальном районе открылся крытый ледовый каток. Безнең районда яңа боз сарае ачылды. Хоккей һәм фигуралы шуыны үстерергә телибез. Шуның белән бәйле өстәмә тренер ставкасы кирәк. Хәзер спорт белгечләре табу бик кыен. Ул мәсьәлә бөтен районнарга да кагыла. Бер карасаң яңа корылмалар төзелә, ә яшьләр кайтырга теләми. Барсы да акчага бәйле. Районда югары белемле яшь белгечнең уртача хезмәт хакы 20 меңгә дә тулмый, ә зур шәһәрдә ул беренче тапкыр күбрәк алырга мөмкин. Матди яктан кызыксындыру чаралары булса, яшь тренерлар бикләп кайтыр диләр. Бу мәсьәләне аерым карарга җыйналар. Очень актуальный вопрос. Будем по нему принимать решения. Әлеге коллегияның Идел буе спорт һәм туризм университетында узуда очраклыгына түгел, әлеге югары уку йортында 4 меңгә якын студент белем ала. Татарстан коллективларын үзебездә тәрбияләнгән егет-кызлар һәм устазлар белән тәэмин итүдә ул бик әһәмиятле рольне үти. Россиянең спорт министры да нәкъ менә устазлар мәсьәләсенә игътибарны арттырырга кушты. Шикләүләр шартларында үзебезнең мөмкинлекләрне тулысынча файдаланырга кирәк ди ул. Живем в очень сложных условиях. Катлаулы шартларда яшибез. Безнең илгә каршы кертелгән халыкара санкцияләр мөмкинлекләр табарга, яңа үсеш юлларын эзләргә ярдәм итә. Спортчылар һәрчак халык күз алдында, алар үрнәк булырга тиеш. Ә яшь буынны дөрес тәрбияләү укытучы һәм устазга бәйле. Татарстанда спортка мөнәсәбәткә тел-теш тирерлек түгел ди Мәскәүдән килгән җитәкчеләр. Бу системалы хезмәт нәтиҗәсе. Татарстан узак еллар инде бөтен Россия караганда Мәскәү белән бергәләп, Мәскәү өлкәсе белән бергә беренче урыннарда бара. Бик күп показательләр буенча, шуңа күрә монда шартлар яхшы тула. Халыкара шикләүләргә бәйле рәвештә безнең спортчылар чит илләрдә ярыша алмый. Казанда узарга тиешле кайбер чаралар да булмый калды. Күңелне төшермичә шөгыльләнергә әйтергә кирәк. Кем шөгыльләнә, кем үзен тонуста тота, кем үзен формада тота, бер сүзсез уңышлар аны озатып йөрәчәк. Татарстанда сәламәт яшәү рәвеше алып баручылар саны елдан-ел арта. Киләчәккә тагын да зуррак бурыч куела. 57,8 это где-то 6-7 результат в стране. 2022 елда Татарстанда даими рәвештә физик тәрбия белән шөгыльләнүчеләр 57,8% булды. 2023 елда бу күрсәткечне 60, ә 2030 елда 75%-ка җиткерергә планлаштырабыз. Ел авыр булса да спорт объектлары төзелеп тора. Быел мисал өчен Әлмәт ярышчылыда футбол манежлары кулланышка тапшырылачак. Бу елга бурычларны билгеләгәндә премьер-министр иң мөһиме спорт заллары буш тормасын ди. Проведение массовых физкультурных мероприятий, таких как кросс-нации, лыжня России. Бездә уңай мисаллар бар. Милләтләр кроссы, Россиянең чоңгы юллары, менә шундый зур стартлар күбрәк кирәк. Студентлар һәм укучылар арасында да спортны үстерү мөһим. ГТО нормаларын үтәүгә дә игътибарны арттырасы бар. Халыкара ярышларга чыгып булмый дип кул кушырып утырырга ярамый. Спортчыларның югары физик әзерлеген саклау өчен үзебездә яңа форматтагы стартлар оештыру мөһим. Мисал өчен узган ел Казанда шул максаттан беренче мәртәбә дуслык уеннары үтте. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Иртәгә Татарстаннан Лисичанск шәһәренә гуманитар ярдәм төялгән 11 йөк машинасы юлга кузгалачак. Бу яңа елда әле беренче сәфәр. Ул ярдәм янәшә иҗтимагый хәрәкәтендәгеләр тырышлыгы белән тормышка ашырыла. Республика халкы бик актив, бигрәк тә Түбән Кама, Баулы, Чүпрәле, Чистай, Нурлат, Биектауны атыйлар. Әйтик, Кайбыш һәм Кама тамагыннан 20 тонна цемент китергәннәр. Биектау бер йөк машинасы бәрәңге. Түбән Камалылар җылыну өчен мичләр ясаган. Шулай ук 120 тонна азык-төлек, кием салым, дарулар, гигиена кирәк яраклары тупланган. Оешмаларда үз өлешен кертә. Алып бара торган грузларның спискларынан да җибәрәбез. Белеп торасыз, инде безнең кешеләр эшли бит инде. Безнең ярдәмчеләр, алар алдан аны карап, шушы пунктларга машиналарны распределять итеп куялар, безне каршы алалар. Машиналарны шул төрле пунктларга озатабыз да. Лисичанскида яшәүче халык бик актив булыша, киләләр бушатырга шул машиналарны. Вот, шуңа күрә бүгенгә бик системлы эшлибез.
Ярдәм янәшә проекты җитәкчеләре хәбәр иткәнчә, Лисичанск шәһәренә гуманитар ярдәм айга 2 тапкыр җибәрелә, тиздән тагын бер юнәлеш ачырга җыйналар. Мы в рамках ярдәм атнашә Безнең тагын бер юнәлеш ул хәрби госпитальләргә ярдәм итү, яралыларны дәвалау өчен табибларга кирәк булган җиһазлар һәм препаратлар җибәрергә телибез. Алар да башта ярдәм янәшә складына тупланачак. Яңа Шишмә халкы да махсус хәрби операциядә катнашучыларга гуманитар ярдәм юллый. Бу юлы район хакимияте Chevrolet Niva машинасы җибәргән. Егетләр безнең ярдәмне тоеп торсын, без аларга ышанабыз һәм өйгә кайтуларын көтәбез диләр. Җыелган барлык кирәк-яракларны райондашлары хәрбиләргә үз куллары белән тапшырып кайткан. Бу аларның 6нчы тапкыр баруы. Мәрхәмәтле кешеләргә һәм волонтерларга махсус операциядә катнашучыларның туганнары да рәхмәтле. Большое спасибо вам, всем спасибо, кто участвовал. Бүгенге көн шундый яңалыклар алып килде. Рекламадан соң һава торышы белән Эльвина Насыбуллина таныштырыр. Сәламәт булыгыз. Йөрелгән автомобильләр сатучы яңа автосалон Казанда. Леон Авто. Дөньяның күренекле һәм затлы автомобильләр брендлары. Тикшерелгән, сыналган, диагностика ясалган. Утырдың да киттең. Казандагы телефон 214 14 14. Леон Авто. Әнвәр Нургалиев сезне туган көн концертларына чакырып кала. 26-нчы, 27-нче, 28-нче, 29-нчы гыйнвар Казан Уникс. 4-нче, 5-нче февраль Мәскәү Космос. Мәскәүдә 2 сеанс. Впервые в Казани легендарная выставка собак «Сабанеевка». Более 2000 питомцев, лекции от кинологов, подарки 28 и 29 января в Казань-Экспо. Кадерле тамашачылар, бәйрәм яллары артта калды. Акамал театры яңа сулыш белән сезонын дәвам итә. Сезне һәр көнне үзебезнең спектакльләребезгә көтеп калабыз. Рәхим итегез, 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Купил кэшбэк. Купил кэшбэк. С дебетовой карты МИР Акбарсбанка и с кэшбэком 10% на все, этот процесс никогда не остановится. Установите приложение Акбарс онлайн и оформите бесплатную карту. Игътибар! 9 февральдан 19-на кадәр Мунчатташ эстрада театры Казанда, Уникс концертлар залында Шат сайын шат исемле өр-яңа тамашасын күрсәтә. Рәхим итегез, безнең тамашаларда күршик, рәхәтләнеп көлшик. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Татарстанда һава торышына салкын антициклон йогынты ясый башлады. Сезнең өчен файдалы мәгълүмат. Данил Мастер республика халкын яңа ел белән котлый һәм гыйнвар ахырына кадәр корпус җиһазы заказларына 20% ташлама бүләк итә. Тулырак мәгълүмат 267-166 телефоны буенча. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш бөгелмә баулы азнакайда болытлы һава уртача 10 градус салкын. Төньяк-көнчыгыш районнарында Түбән Кама, Яршаллы, Алабугада алмашынучан болытлы һава уртача 12 градус салкын. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида шулай ук болытлы 12 градус салкын. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта явым-төшем көтелми уртача 12 градус салкын. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә алмашынучан болытлы һава уртача 10 градус салкын. Чистай, Нурлат, Мамадышта шулай ук болытлы һава уртача 13 градус салкын. Алдагы тәүлектә 1-2 градуска җылырак булачак дип фаразлана. Урыны белән явым-төшем көтелә. Горки Әмәт паркы һәм Горки метросы янындагы Новые Горки шәһәр паркы торак комплексында кулланылышка тапшырылган һәм төзелеп килүче кирпич йортларда фатирлар чиста һәм дизайнер эшләнмәләре белән тәкъдим ителә. Толырак мәгълүмат 2-677-677 телефоны буенча. Грань төзелеш компаниясе. Квартиры с чистовой отделкой для тех, кто выбирает жизнь в новом формате. Жилой комплекс «Город-парк. Новые Горки». 2-677-677. Сәнчи иммунитетны ныгыртырга һәм көч кертергә ярдәм итәр. Кан әйләнешен яхшырту сыйфаты булганга сәнчи бөтен организмга уңай йогытны ясый, энергия бирә, йокыны җайлый, баш авыртуын һәм хроник авыруларны бетерә, хәл кертә. Сәнчинең файдасы гасырлар белән сыналган юкка гына
гына аны Кытай медицинының хәзинәсе демиләр. Farmland аптекаларында сатыла. Мәгълүмат өчен телефон 8-927-236-71-75. Сайты sanchi.rf. Башкалабыз Казанда алмашынучан болытлы һава уртача 12 градус салкын. Җилкен яктан атмосфера басымы төркемеш баганасының 772 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 82%. Җирнең магнит кырытыныш бүгенгә менә шулар иде. Студияда Эльвина Насыбуллина. Сау сәламәт булыгыз.